Devlet Soветi депутатлары исеменнән, журналистлар берлеге президиум әгъзалары исеменнән, ихлас күңелдән үзем дә кушылып, сезне һәм безнең олы бәйрәмебез, җиңү бәйрәмебез, якынлашып килүче җиңү бәйрәмебезнең 70 еллыгы белән тәбрик итәм. Һәм сез инде конкурс җиңүчеләре, конкурста җиңүләрегез белән дә тәбрик итәм сезне. Соғыш башланған чағында аңа 17 яш толған Украина деген жерде УФСУда оқыған. Шушы 70 жыллыкны уздырганда татар милләтеннән 189 мең Советлар Союзы геройы бар. 370 мең кеше сугыш кырында үлеп кала. Шуңа күрә бу сугышта безнең нинди көч белән сугышканыбызны һәм нинди милләт булганыбызны һәр вакыт күңелебездә калдырабыз. Татарстанда быел беренче тапкыр җиңү язы дигән әдәби конкурс үткәрелде. Аны оештыручылар ул Прогресс яшьләр үзәге, язучылар берлеге, журналистлар берлеге һәм алар белән бергә әлбәттә Фән һәм мәгариф министрлыгы. Бу конкурс беренче тапкыр уза һәм ул әлбәттә безнең бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан уйлап чыгарылды һәм бик олы изге максатны алдына куя. Яңа талантларны барлау, аларның иҗатына юнәлеш бирү, җиңү турында, ватан сугышы турында ниндидер яңа әсәрләр булдыру һәм әлбәттә татар телебезне, туган телебезне популярлаштыру, камилләштерү. Менә шушындый изге максатка biz ирештек. Чөнки Татарстандагы бөтен шәһәрләрдән, районнардан, бөтен уку йортларыннан катнаштылар. Бер генә мәктәптә калмагандыр үзләренең иҗат эшләрен җибәрмәгән алар 700-дән артык. Номинациялар төрле иде. Монда мәкалә, истәлекләр номинациясе, поэма, шигърият, аннан соң драматург, пьеслар номинациясе, автор җыры дигән номинациядә җиңүчедә бик матур җыр язган иде һәм үзе башкарды. Кыскасы, без чынлап да яшь талантларыбызны барладык. Бу республика конкурсы киләчәктә дә дәвам итәр, җиңү язы дәвам итәр.